дейбез, хатын кызның эшләве инде бүгенге көндә бер кем өчен дә яңалык түгел. Ләкин шунысын онытмыйк, хатын кыз ул иң беренче чиратта гаилә җылысын саклаучы зат. Күп кенә ирләр бу фикер белән тулаем килешер һәм шуңа күрә алар тормыш иптәшләренә күп очракта эшләргә рөхсәт тә итми. Менә шушы вакытта күп кенә бәхәсләр килеп туа да инде хатын кызның эшлисе килә, ир-ат моңа каршы. Шушы проблемаларны хәл итү өчен без бу теманы тапшыруыбызда бүген күтәрербез, димәк, бәрәкәтле гаилә тапшыруын башлыйбыз. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Ирнең хезмәте ул прямо зур дәрәҗәдә. Ә хатын кызның хезмәте нигәдер түбән дәрәҗәгә китә. Юк. Шак, эшкә. Кадерен белесең. Тәктә беләм инде мин кадерен. Акыллы ир-ат аны аңлый. Һәм ул хатынның тиеннәрен санап утырмый. Бабайлар әйткәндә, хәзрәт улым аның башын алып, икенче башны утыртып куярга кирәк инде анда. Хатын кызларыгызга рәхмәт әйтергә кирәк. Эшкә йөреп, әле үзе өчен акча эшләгән өчен һәм инде йортны да алып барган өчен. Бездә бит шулай эшләнгән. Ир кеше эштән кайта, телевизор карый. Квартирада. Дип әйтик. Хатын кыз эштән кайта, ашарга пешерә. Әгәр дә мөмкинчелек бар икән, ир кеше хатынны өйдә утыртырга тиеш. Ир кеше ул гаиләсенә хезмәт итә. Тапшыруыбызның башында ачыклап китик әле. Хатын кыз ул иң беренче чиратта ир-атлар белән бер тигез дәрәҗәдә дөнья куа торган кешеме, яисә инде чыннан да гаилә җылысын саклаучымы? Әлбәттә, хатын кыз төп мәсьәләсе ул нигез. Шулай дип әйтик. Расулыбыз әйткән алейхиссалам, һәрбер кеше ул көтүче дигән. Ир кеше гаиләсенә көтүче, хатыны иренең гаиләсенең малына көтүче, нигезенә көтүче. Һәрбер кеше үзенең урынында көтүче. Нәрсә дигән сүз ул? Мәна көтүче инде нәрсә дигән сүз? Җаваплылык. Һәрбер кеше җаваплы. Һәм иң бәхетле гаилә кемнәр үстенә үз җаваплыгын ала. Менә ир кеше ала икән үстенә җаваплылык гаилә өчен, Алла бирсә бәхетле булачак. Хатын кыз ала икән үстенә җаваплылык, бәхетле була. Tamam, яхшы. Ислам динендә хатын кызга әлбәттә нәрсә дип күрсәтелә. Хатын кыз ул иң мөһим балаларын тудырып үстерергә, иренә хезмәт кылырга тиеш дип әйтә. Нәрсә дигән сүз? Хезмәт, сразу куркалар инде. Ва тагын бер сүз инде. Хезмәт, значит, менә үзләренә тапканнар кыллар име? Алай түгел ул. Алай түгел, ир кеше эшкә чыгып китеп үз гаиләсенә ризык табып кайту, гаиләсен тәэмин итү, ул аның вазифасы булып тора. Ул аны үтәргә тиеш. Аның выходы юк. Шулай дип әйтик. Ул өйләнә икән. Менә безнең хәзерге вакытта мин андый гаиләләрендә беләм, татарлар арасында. Өйләнәләр, ире әйтә эшкә чык. Хатын әйтә, мин аның өчен кияүгә чыкмадым. Мин гаиләмне карыйсым килә, балаларымны карыйсым килә, нигеземне чиста тотасым килә, сине каршы аласым килә. Юк. Чык, эшкә. Кадерен белесең. Тәктә беләм инде мин кадерен. Менә нәрсә? Чыга ул эшкә. 8дән алып 7гә кадәр, 6га кадәр эшли ул балакач. Нәрсә? Начинает хромать. Нәрсә? Балаларны садикка биреп бетерәләр. Имеш анда тәрбиялиләр. Әлбәттә ул кирәк. Мин аңар каршы чыкмыйм. Әмма ләкин иң бәхетле бала кем? Үз әнисенең кулында тәрбияләнгән бала. Аны бөтен кеше әйтә сезгә. Бөтен любой психолог, педагог иң хәерле бала, аның тормышы иң бәхетле балачак, ул әнисенең кулында тәрбияләнгән бала. Хатын кызга эшкә чыгарга ярый. Монда бер мәсьәлә бар. Беренчедән ире каршы чыкмасын. Чөнки ислам дине шәригатендә әгәр дә мин өйләндем икән, мин өйләндем, мин гаиләмне тәэмин итәргә тиешмен. Хатынны ашатырга, киендергә, торак мәсьәләсен карарга, яшьләрдән килкеләми. Налог түләргә, садикка түләргә, мәктәпкә түләргә, кайтан кирәк түләргә, бөтенесе ирнең өстенә йөкләнә. Шулаймы?
әлі қызық қына сыры мен ешілерді. Көтересің ме? Конечно, қазірат көтерем, все нормально көтерем. Аха. Мен шанам айтам. Шанам. Нешін айтам мен алар ешілерге никақта ол мәселе. Онларсың шықмасын. Міне бит мен сені ашатам бит. Но куда ты хотел детство? Сен бит үйлендің? Міне нешік даже мисал кетірерге білмеймін міне. Міне нәрсе деген сөз ол? Мен сені ашатам бит енді. Ну, қоя кетергесің. Егер де мен үйлендім екен, ол бит менің вазифам. Һәм мен не үшін соң тіртіп әйтергә тиеш аны. Үстен алып қайтқан әйберін Пейғамбарыбыз әйткән. Үстен. Мәсәлән, бірәр конфет мазар алып қайтқан ғаиләсенә, бірәр төрле инде. Көнлек ризык түгел дип әйтик инде. Пейғамбарыбыз әйткән, уйнап кына бисмиллахны әйтеп хатынның авызына салсаң, ул ризыкны, ул син өчен садака дигән Пейғамбарыбыз. Нәрсә өчен ул аны әйткән? Ирләр тагында ашкынып, гаиләсен тәэмин итәргә, име. Ашатырга, киендиргә, укытырга, име. Хәзерге вакытта бит инде нигездә кирәк бит инде кайдыр яшәргә. Анда белмәм, машина алырга кирәк. Һәр кичә сөйләшкән кебек егетләр белән һәр бит инде машина ул это же не роскошь. Һәр вакытта хәзерге безнең Казанда яшәүдә ул необходим. Авылына кайтып килергә кирәк. Дагы нәрсәдер бар. Общественный транспортта җирмәс өчен әгәр дә мөмкинчелеге бар, ул аны өстен алып кайта икән гаилә өчен, ул садака дигән Пәйгамбәрбез. Ну нәрсә кирәк соң инде безгә тагын ирләргә. Менә без намаз укыйбыз, дингә ашкынабыз, Аллаһ Тәгаләне хөрмәт итәбез, яратабыз, җәннәткә керәсебез килә. Менә бит инде. Пәйгамбәрбез юлны күрсәткән. Садака дигән. Хатын кыз, беренчедән ул кыз. Кемнеңдер иң яраткан газиз кызы. Икенчедән менә хәзер аның статусы үзгәрде, бу гаиләдә ул хатын. Хатын ролен үти. Өченчедән ул әни. Бу әни, хатын кыз бит әле ул безнең сөяргә дә булырга тиеш, үзенең ирене яраткан хатыны булырга тиеш, ярата да белергә тиеш үзенең ирен. Үзенең ирен. Һәм инде шушы гаиләнең яндырган учагын саклап тотучы иң мөһиме хатын кызның роле гаилә тормышында яндырган учакны сүндермичә саклап тота белү. Барсы да хатын кыз эше менән бу. Ә ир кеше ул безнең табучы, саклаучы, табучы. Ир кешенең мөһим иң беренче эше шул гаиләдә. Хатын кыз бала туганнан соң бит инде ул ансына кирип тормыйбыз хәзер. Безнең хатын кызларыбыз күбесе эшли. Бизнес лидерлар бит инде акча эшлиләр үзләренчә. Бу очракта килеп тә хатын кыз эшләргә тиешме дигән. Монда инде шәхси гаиләнең нинди халәттә булуыннан. Бәлки аның ире эшли алмый торгандыр. Ул иренгән, бу хатын кыз өендә иренгән. Нинди тәрбиядә үскән ул хатын кыз. Бәлки аның әнисе эшләгәндер. Ул бит инде иң беренче балага хатын кыз әни булу ролен әни бирә. Әни тәрбиясендә күрә ул аны. Бәлки аларның гаиләләрендә теге баш кеше, гаиләнең башы әни булгандыр. Һәм ул шуны куа. Бу чиракта теге эш белән мавыгып гаиләне онытучылар бар. Ярый ул хатын кыз эшкә барып кайтса үзе өчен. Аралашырга, чыгып керү кайда да булса бит инде эшкә барганда бит инде ул үзен күрсәтә, кешеләр белән аралаша, кеше күрә. Бу чиракта ярый хатын кызга эшләргә. Ә инде гаиләне ташлап, балаларны ташлап эшләү миңа калса инде ул мөмкинчелек булмаганлыктандыр дип уйлыйм. Әгәр дә ир акча эшли алмый икән, бу чиракта инде дөрес хатын кыз үзе өстенә ала бу йөкләмәне. Акча аз түләгән очракларда да хатын кызлар бит инде эшлибез. Барабыз эшкә, кайтабыз эштән, шул 8-9 сәгатебезне эшләп кайтабыз инде. Акча аз булган очракта да. Бу очракта ул аның үзенең кирәк ярагы өчен күбрәк инде. Дөрес ул гаиләгә дә керә, гаилә бюджетына да. Плюс ни өчен дигәндә хатын кыз хәзерге заманда эшләмичә булдыра алмыйдыр миңа калса. Хәзер бит безнең ипотека, кредит, аны бит түләргә кирәк. Баланы үстерергә кирәк, баланы кешейтергә кирәк. Бер ир кеше җилкәсендә генә яшәүе авыр булганлыктан, чарасызлыктан эшли.
хатын-кыз, анысы да бар. Хужабикәләрнең статусын гадәттә бик түбән бәйлиләр. Нишләнде ул көнөсөн? Идән юа да, ашарга пешерә, шуның белән эше бетте. Ләкин бу беренче карашка гына. Хатын-кыз бер көн генә булса да өйдә тормаса, аның йорт буенча никадәр эш башкаруын бәяләп була. Һәм шунысын онытмыйк, әгәр дә без хужабикәләребезнең статусын киметәбез икән, димәк гүзәл затларыбыз икеләтә дә эшкә ашкына башлаячак. Һәм шуңа күрә тапшыруыбызда ачыклык әле. Шушы адымга хатын-кызларның нәрсә этәрәсең? Нигә алар чыннан да эшкә ашкына? Хатын-кыз берәр нәрсәгә эшкә ашкына. Тулайым, күпчелек вакытта. Күп хатын-кызга, мөселман кызларына аларга эшләргә дә кирәкми. Алар даже не хотят аны. Нәрсәдән туа ул фикер? Аңар төшенергә кирәк. Это зачастую замена какой-то потребности, дип әйтик. Менә татар телендә гафу итегез әйтә алмыйм. Подмена потребности, да? Менә шундый сүз бар, домохозяйка. Татарча ничек була ул? Хужабикә. Ой, татарча бигрәк матур ишетелә ул, әйме? Нинди дәрәҗәдә ул хәзер хужабикә безнең? Әгәр дә кыз кияүгә чыга икән һәм ул эшләми, аны ничектер туганнар арасында тынып калалар, умалчиваться ителә. Эшкә чыкса инде библиотекарь булып, яисә инде секретарь булып, әйме? Эх, инде менә бит субханалла, килен эшкә чыкты. Җәмәгать, субханалла, киленем идә, малаемны каршы ала, ризык пешерә, нигезне чистада тота, балалары хөрмәттә, тәртиптә. Менә шуны күтәрергә кирәк. Аллага шөкер, безнең киленебез, әйме, кызыбыз, шундый мөмкинчелек бар. Аллага шөкер, кияү безнең шундый булдыклык кияү, әйме, кызыбызга эшләргә дә кирәкми. Ул өен карый ала. Ул балаларын карый ала. Менә шушы хужабикәнең дәрәҗәсен күтәрергә кирәк. Ул вакытта хатын-кызлар эшкә дә барасы килми аның, аңар кирәкми ул. Әйме. Там бер әйбер бар. Хатын-кыз үзенә акча сораганда ирдән, хатын-кызның үзенең потребностьлары бар. Шулаймы? Кай вакыт иргә дажаны белергә кирәк. Шуңа күрә ир кеше булып яраткан Аллаһ Тәгалә безне, хатын-кыз булып яраткан, әйме? Һәм төрле физиология мәсьәләсе бар бит инде. Аерылып торабыз без. Һәм хатын-кызга кайбер әйберләрне алырга кирәк. Җаным, ни кибеткә чыгып керәсе идем, шундай ни акча кит. Ярар, пожалуйста. Менә бар бит инде. Гаиләнең бар бер казнасы дип әйтикме соң инде. Шуннан бирә аласың бит инде. Шул вакытта әгәр дә хатын-кыз мыскылланып килмәсә ире янына, мыскылланып. Безнең шулай була бит инде. Мыскылланып килә. Ир кеше алып кайткан акчаны безнең акча дип кабул итсәләр, ир кеше минеке түгел дип, менә минеке дип түгел, безнеке дип. Шул вакытта кыска сүзе шул, әйме, озын сүзнең кыскасы шул, хатын-кыз рәхәтләнеп, ул бит акыллы кеше бит инде, здравомыслящий человек бит инде. Шулай түгелме? Ул инде гаиләнең аңлап инде, бу бит инде гаилә акчасы. Әгәр дә мин кирле хутлай бергә аны туздырам икән, гафу итегез, мин аны хатын белән яши дә алмыйм. Әгәр дә мин аңа ышанмасам, шәхсән үзем. Да? Мин хатыныма ышанам, шуңа күрә ул любой вакытта акчаны алып, нәрсә кирәк алып кайта ала. Һәм ул әйтә, җаным, менә барып кайттым, кирәклесен алдыңмы? Алдым, булды. Аллага шөкер. Бөтенсе җитәрлекме? Җитәрлек. Җитмәсә, гафу ит матурым, пока юк. Булганда, иншалла рахман, Аллаһ Тәгалә биргәндә нитебез. Шул вакытта, в общем-то әйткәндә, хатын-кыз ул малны, ул бит ул малның көтүчесе, ул җаваплы. Менә мөселман кызы үстенә җаваплылык алырга тиеш. Ул аны кирле хутлы әйберләргә тотмыячак. Кирәклесенә тота. Һәм тоткан вакытта ул аны җиңел белән тотарга тиеш. Ул хаклы аңар, аны тотарга.
ул ирнең хатыны. Әгәр дә шикләнеп яшәсәм инде мин хатыннан, ничек яшәргәсең инде алай булгач? Ул вакытта сиңа нинди хәдис тә не поможет анда. Анда уже безнең бабайлар әйткәндә, хәзрәт улым аның башын алып, икенче башны утыртып куярга кирәк инде анда ди. Менә ул анда икенче мәсьәләләр ул. Аңлыйсызмы сез? Мөмкинчелек кадәр, әгәр дә мин өйләнәм икән, мин бу кызны яратам, хөрмәт итәм икән, ул миңа кияүгә чыга икән, ул мине хөрмәт итә, ярата икән, димәк бит инде без взрослые же люди. Тук взрослый позициядан да яшәргә кирәк. А то кабатланам, хатыннар ничектер мыскылланып килгән кебек, теге садака кулын сузып садака сораган кебек, име. Кайбер ирләр бар, алар инде менә мин эшлим, син ничисең? Менә хатын кызның эшкә чыгуы да аны төп мотив урысча әйткәндә карарга кирәк. Ни өчен? Какая в этом потребность? Әгәр дә ир кеше аңар хуҗабикә буларак дәрәҗәне бирми икән, үзенең вниманиесен бирми икән, име, мөхәббәтен, рәхмәтен, ул булырга мөмкин. Хатын кыз эзли башлый читтән. Ул эшкә хәзерге вакытта модный сүз бар, признание тели ул, име. Вот, признайте друг друга. Бер-берегезгә карата дәрәҗә бирегез. Хатын кыз иренә рәхмәт яусын җаным, хезмәт итәсең. Шуннан да инде гаиләбезне тәэмин итәсең. Аллага шөкер, ул да үз ягыннан. Мин бу эшне эшли алам. Ни сәбәпле? Чөнки мин тыныч. Рәхмәт сиңа ул тынычлыгым өчен. Шул вакытта гаилә хатын кызга да эшкә чабасы кирәк булмый. Инде чыкса икән, әгәр дә бар икән ул потребность, хатында күрәсең икән син аны, тыйдың син аны, нәрсә? Ул решится эта потребность? Юк. Әгәр дә син аның асылына кирмәдең икән, ни өчен ул чыгасы килә эшкә? Төбенә төшмәдең икән, ул потребность китмәде, һәм ул тыныч буламы ул хатын? Тыныч яши аламы? Ире тыныч буламы? Юк. Бир мөмкинчелек. Әгәр дә күрә алмыйсыз икән, биреп кара мөмкинчелек. Эшләп кара. Китәргә бит никогда не поздно. Эшләп карады, бер ай эшләде, кайтты да, рәхмәт җаным син эшләгәнгә дип әйтә дә, кайта да, Аллага шөкер. Бар бит мәсьәлә, хочет самореализация. Пожалуйста. Самореализовалась. Аллага шөкер, все булды. Рәхмәт, мин дә булдырам икән. Кире гаиләсенә кайтып, дальше дигән кебек иде уже хезмәтләрен күрсәтә. Эшкә йөриме ул хатын кыз, йөрмәме ул хатын кыз, аның бит әле йорттагы эшләрендә берәү дә килеп эшләми. Хатын кызның идәге эше, әйтәләр бит инде аның бик күп. Ул әле кайткач тагын баласын да карарга тиеш, ашарга да пешерергә тиеш, өйне дә җыештырырга тиеш, кирләрен дә юрга тиеш, бөтен җирне чиста пөхтә тотарга тиеш. Алда әйтеп киткәнчә, хатын кыз гаиләнең очагын сүндермичә тора белергә, һәм инде ул ирен дә килә белергә тиеш. Бу очракта миңа калса артык теге күп сәгатьләр эшләп кайткан хатынга бәлки ирнең дә ярдәме кирәктер. Әлбәттә инде ул кычкырып әйтә алмый аны. Бәлки аны теге матур гына әйттереп, ир белән уртага салып сөйләшеп, әгәр дә ире инде бер вакытта кайта торган булсалар, теге артык авыр эштә эшләмәсәләр, бергә эшләргә дә була. Күп очракта шуны үтәсем килә, хатын кызга бөтен өйдәге эш. Күп очракта хатын кызныкы эш. Чөнки безнең ирләребез аның эшләгәне инде ул эшли. Кайтып керми, эшли. Хатын кызга монда сабыр булырга кирәктер. Сабыр инде, сабырлыктан тора безнең. Бөтен эше хатын кызның сабырлыктан тора. Гаиләне саклыйм дисәң, эштән кайттым мин, ардым әле дип, бераз ял итеп алганнан соң, хәлалып барыбер эшлисең инде. Нинди киңәш бирергә бу чиракта? Ирләргә каты бәрелмәскәдер инде. Дөресен әйткәндә. Менә мин эштән кайттым, әйдә син дә дип, андый катгый рәвештә куйсаң, ирләрнең булышасы килми. Аларның бит ирләрнең фикерләве, уйлавы бөтенләй икенче, дөньяга карашаларның икенче төрле. Без бит әле хатын кызлар үпкәлибез. Миңа булышмый ул. Аны белмим даже
нечек иттереп, дөрес иттереп әйтергә дә, киңәш бирергә дә бу очракта. Һәр гаиләнең үзенчәдер инде ул. Менә алар ничек башлаган гаилә тормышын, ничек алар уртага салып сөйләшкән гаиләнең башыннан ук теге эшләрне ничек бүлгәннәр гаиләдәге. Бергә эшлиме алар ала? Или хатын кызга гынамы ул эшләр? Әгәр дә мөмкинчелек бар икән, ир кеше хатынны өйдә утыртырга тиеш инде ул. Мөмкинчелеге бар икән, ул аны җиткер ала икән барсына да. Хатын кыз өйдә утырса, үзенең кирәгенә генә чыгып керсә эшкә, бу очракта иң дөресе шушы буладыр. Инде хатын да, ир дә бер тигез дәрәҗәдә эшлиләр икән, бу вакытта йорт эшләрдә бергә эшләнергә тиеш. Ирләр шуннан масалар иде. Минем иемдә тыныч булса, хатыным миңа хезмәт күрсәтсә, шуймы? Балаларыма хезмәт күрсәтсә. Хезмәт дигән сүзне Аллаһ хакы өчен дөрес аңлагыз. Яме теге кыл хатын түгел, рабыня түгел, хезмәт Алла риза өчен. Менә бер олы кеше никах алдыннан насихат биргән безгә. Минем хатыныма да кызым ди, син яшь кызым, иреңә хезмәт итү зур дәрәҗә ди. Һәм Алла каршында зур дәрәҗә. Һәм үзеңнең ички дөньядан зур дәрәҗә ул. Ул зур бәхет. Има, иреңә хезмәт итү. Ир кеше гаиләгә хезмәт итә. Ир кеше. Аны просто без почему-то умалчиваем, кайвак. Ир кеше ул гаиләсенә хезмәт итә. Ул да хезмәт бит. Мин бит инде эшлим, тырышам, ул да хезмәт. Но почему-то ирнең хезмәте ул прямо зур дәрәҗәдә. Ә хатын кызның хезмәте нигәдер түбән дәрәҗәгә китә. Менә бу тигезләргә кирәк. Җәмәгать, тигезләргә кирәк. Чөнки Алла каршында без бер тигез. Алла каршында Аллаһ Тәгалә әйтми бит инде кыямәт көнендә, син ир кеше бит инде, давай беренче җәннәткә кер. Яшьләрдән никахлаштырыйм, шулай буламы әйтәм? Аллаһ Тәгалә әйтәчәкме кыямәт көндә, син ир кеше бит, ну конечно, ты же мужик, давай вперед. Җәннәткә. Буламы алай? Юк, әлбәттә. Ә бер хадис бар, кем беренче җәннәткә керә? Әгәр дә ир белән хатын җәннәткә керә торган булса, Алла бирсә исән сауына булыр. Икесе дә җәннәткә керә торган булсалар, кем беренче җәннәткә керә? Бергә керәләрме? Берсе беренче кирип китәме, Гөлшат ханым? Беләсезме сез вообще? Менә шундый бер хадис бар. Пәйгамбәрбез әйтә, беренче хатын кирип китә. Хатын керә. Ул керә, жуына, бизәнә, чистарына, матур ак атка атлана, аның янында хезмәтчеләр белән бергә җәннәтнең ишеге янына килеп, welcome дип ирен каршы ала. Рахим ит, ирем, безнең яңа нигезебезгә. Менә ул хезмәт дәрәҗәсе нәрсә хатынга бирә кыямәт көнендә. Ул бу дөньяда ирен нигездә хуш килдем, ирем, хуш килдең нигезеңә дип каршы ала икән, кыямәт көнендә җәннәт ишеге янында торып, хуш килдең, ирем, яңа нигезебезгә дип каршы алачак. Шулай да. Кайбер ирләр әйтә, "Навиш, тагын безгә хезмәт итә." Улым, син бу дөньяда намаз ни өчен укыйсың? Күпчелек бит инде ашкына җәннәткә керәсе килә. Җәннәттәге бер мизгелдә бу дөньяның бөтен тормышын тормый. Бөтен дөньяның рәхәтендә тормый. Җәннәттә бер мизгелне татысаң, җәннәтнең рәхәтен. Кем беренче татый ул рәхәтне? Хатын. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә анда да дәрәҗә биргән. Аллаһка шөкер. Менә шул хезмәтне нигездә, әгәр дә без хуҗа бикәләрнең дәрәҗәсен күтәрсәк, шул вакытта, әгәр дә ир кеше хатынына рәхмәтле булып яшәсә, рәхмәт матурым, нигезне күркәм тотасың, иман. Анда балаларыбыз исән сау, матур чырай йөзең белән мине каршы аласың, матур гына затып куясың. Иман. Күлмәкләремне үтекләп куясың. Иман. Син хезмәтеңне күрсәтәсең. Бәлки тиешле дә түгел. Тиешле дә түгел. Шулай түгелме? Ислам динендә хатын-кыз гафу итегез, һәр вообще провокационный сүз әйтәм. Әйе.
Әмма эшли бит. Повариха кирәкми, прачка кирәкми, и җыештыручы кирәкми. Күпме акча экономия итә. Хуҗабикә булу ул бит инде социаль статус хатынның. Бер статусы ул хатын кызның. Хатын хуҗабикә, ул икенче статусы, хатын бер статус, хуҗабикә икенче, әни өченче статус. Хатын кызның статуслары бик күп аның бу тормышта. Дөресен генә әйткәндә, әгәр дә ул идәгенә утыра икән, әгәр дә хатынны читлеккә генә бикләп куйган кебек идәгенә утырталар икән, дөрестән дә ул бу вакытта дөньядан ничектер артта кала дип әйтә алмыйм мин аны. Үз эшенә бикләнә ул күбрәк. Бу очракта һәм депрессиягә бирелә башлый. Әгәр дә ул идәгенә утыра икән, бу очракта аңа мөмкинчелек бирергә кирәк. Нинди дә булса, әйтәләр бит инде. Чыгып керергә. Чәч тарашка дисең монда. Спорт, бәлки берәр спорт белән шөгыльләнергә кирәктер. Бәлки аның нинди дә булса хобби бардыр. Шуның белән шөгыльләнергә кирәк. Идәгенә утыртырга ярамый хатын кызны. Мөмкинчелеге бар икән, ирнең ул аны үзе әйтергә тиеш. Син ул аңа үзе алып кайтып бирергә тиеш. Абонемент берәр җиргә барырга. Чәч тарашка да дуслары белән, иптәш хатыннары белән аралашырга да мөмкинчелек бирергә кирәк. Чөнки әгәр хатын кызны идәгенә утыртсаң, йорт эшләренә генә бирелеп, ул бөтенләй дә үзен карамый башлаячак һәм аннары соң әйтәбез без ни өчен безнең гаиләбез таркалды дип. Депрессиягә бирелеп, аның иренә карата булган мөнәсәбәте дә үзгәрә бит әле. Ул бит инде дөрестән дә ирен эштән кайтканда елмаеп каршы аласы килми, ул инде арыган була. Йорт эшләре бит хатын кызны ялыктыра. Шуның өчен аңа кайда да булса чыгып керү мөһим, кирәк. Мин моны психолог буларак әйтәм. Хатын кыз депрессиягә бирелмәс өчен, үз эшенә бикләнмәс өчен һәм дөньядан артта калмасын өчен, ул нәрсә белән булса да шөгыльләнергә тиеш. Үзе өчен. Әйтәләр бит, гаиләдә сәламәт әни булса, хатын кыз сәламәт булса, барысы да сәламәт була. Сәламәт бала, сәламәт ир, сәламәт гаилә. Хатын кыз булырга тиеш сәламәт. Иң беренче хатын кыз үзенең сәламәтлеген үзен кайгыртырга тиеш. Ирләр шуны белеп торсалар, бу бик әйбәт булыр иде. Ире хатынына эшләргә рөхсәт бирде дип бу очракта икенче мәсьәлә килеп туа. Хатын кыз эшләп тапкан акча кемнеке? Ул аны гаилә бюджетына кертергә тиешме, яисә инде үз файдасына гына тотарга хокуклымы? Ләкин акча мәсьәләсе генә түгел, башка ситуацияларда туа бит. Йорт эшләрен кем карарга тиеш? Ират булышырга тиешме? Юкмы, хатын кыз бу ситуациядә мин дә бит эшлим дигән аргументны куллана аламы? Шушы сорауларга да тапшыруыбызда җавап табыйк әле. Ир кеше хатынын рөхсәт итсә икән эшләргә, эшкә чыгара икән, эшли икән, ислам шариаты буенча ул гаилә акчасы түгел, ул хатынның акчасы. Алай булгач мин гел әйтәм, нәрсә кирәк инде ул? Бу мәсьәлә ир кеше менә гаилә өчен борчылып яшәмәсә, идәге нәрсә, идә микән, балалар ашатылган микән, борчу юк икән, ир кеше рәхәтләнеп эшли. Һәм Аллаһ Тәгалә бәрәкәт ишекләрен ача. Аңлыйсызда? Бәрәкәт ишеген ача ул. Хатынын куалап эшкә чыгарып җибәрсә икән, да, ул мәсьәлә хатын кыз эштә күпме нервничатып кайта. Әйме? Өйгә кайтып ул бөтен әйберне эмоциональный сбой белән кайта ул име? Бөтен шул эмоцияларны нигезгә алып кайта. Ир дә алып кайта, хатын да алып кайта. Нәрсә килеп чыганнан, Алла сакласын. Әле иң кызыгы бит. Бездә бит шулай эшләнгән. Ир кеше эштән кайта, телевизор карый. Квартирада. Дип әйтик. Хатын кыз эштән кайта, ашарга пешерә. Яисә идәннәрен җуа. Харми ирләр точно мине сүгәчәгеннән има. Ну бит инде дөресе шул. Шулай түгелме? Но ул инде единственный чем оправдывается, мин күбрәк акча эшлим дип әйтә. Һәр хатыннар да күбрәк эшли ирләреннән. Дөнья тигезләнгән. Има. Һәр кайбер хатыннар ирләреннән дә күбрәк эшли. Мәсьәлә Гөлшат туташыма, ул акчада түгел. Менә бу мәсьәлә, акча мәсьәләсе гаиләдә инде ул бик ничектер кырысмы, катгый рәвештә килеп баса кайбер гаиләләрдә инде.
Хатын кызның күп макчалганын ире тикшереп тора, аның кая куйганын уларның һәрбер тиенен санап бара. Бу дөрес хәл түгел инде. Ир кеше үзе акча эшләргә тиеш гаилә өчен. Гаиләне тәэмин итәргә. Хатын кыз акча эшләде икән, ул аны үзе теләгәнчә тота. Ул аны гаиләгә тота. Күп без хатын кызлар гаиләгә тотабыз инде ул акчаны. Һәм үзебез, әмма дә үзебез эчендә калдырырга тиешбез ул акчаны. Ирләрдән һәрбер тиен ниндидер вак-төяк өчен хатын кыз бит инде акча сорап утырырга тиеш түгел. Эшли икән, ул аны үзенә тотырга тиеш. Инде ул чынбарлыкта хатын кыз гаиләгә тыга үзенең акчасын, гаиләгә керә, гаилә бюджетында ул. Ирләр аны аңлыйлар, акыллы ир-ат аны аңлый. Һәм ул хатынның тиеннәрен санап утырмый. Бу утырган очракта бу инде ир-ат миңа калса үзен бик кимсетә дип уйлыйм мин. Хатын кыз акчасын санап, аның һәрбер тиен санап утырып, кайда куйдың, нишләттең дип утырырга тиеш түгел. Ир кеше эшләргә тиеш, ир кеше табырга тиеш, тәэмин итәргә тиеш, тулысынча. Менә минем фикерем шундый. Гаилә бюджеты анда уртак. Анда инде ир кеше алып кайта. Керек булганда, әйттем бит, түләүләр булганда, ниндидер түләүләр, нәрсәләрдер булганда, дөрестән дә анда китә уртакка да акча. Хатын кыз акчасын тикшереп утыру ирләр эше түгел. Мен түбәнсенү дип атыйм. Ирләр үзләрен бик нык түбәнсетәләр. Безнең гаиләдә андый нәрсә юк. Үзебездә. Минем ирем акчамны тикшерми. Күп малам мин, кая куям мин аны? Чөнки ул гаиләгә керә. Инде вак-төякләр өчен мин үз акчамны тотам. Була шундый гаиләләр, мөселман гаиләләр белән хатыны эшли, ире эшли, бик күп акчалар эшли, нянька да бар, домохозяйка да бар, бөтенесе бар. Алар эшли ала. Зарарланучылар да бар иделәр. Эшләмәсен. Хатыны әйтә, хәзрәт ничек инде? Аллаһ тәлә бәрәкәт бирә, ничек мин эшләмим? Мин ярдәм дә итә алам. Ире дә ярдәм итә, бу да ярдәм итә. Алар малларын хәерле юлга чыгаралар. Име? Садакаларын чыгарып, мохтаҗларга ярдәм итеп, закатларын түләп, име? Алар күп файда китерә алар. Анда онытмыйк. Мөхәммәд пәйгамбәрнең алейһиссәламның беренче хатыны Хадиша анабыз. Ул бик бай хатын иде. Ул пәйгамбәребездән байрак иде. Шулай түгелме? Шул хатынның малына күпме Рәсүлбез алейһиссәлам дәгъват кыла алды. Шулай түгелме? Ишуты пәйгамбәребезнең бер дә самооценкасына тимәгән иде. Да, что это син миннән күбрәк эшлисең? Давай эшләмә, давай прекращай инвестиционные проекты свои, да? И да утыр ашарга пешер. Хезмәтчеләре булганмы? Булган. Фатима анабызның булганмы? Булган. Бер нәрсәсе юк. Әгәр дә гаилә мөмкин икән, ире күрә икән, матурым кирәкме? Кирәкме? Хезмәтчене алыйк. Аңар эш булыр, безнең мөмкинчелегебез бар дип әйтсә, ул да садака. Ул хатынына җиңеләйтә эшен, хезмәтен. Анарда да каршылык юк. Чөнки ул пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам, Рәсүлебез алейһиссалату вассалам дәврендә булган. Бер нәрсәсе юк. Бездә инде бераз хәлле булалар да, ва төшереп байылганнар хезмәтче алалар. Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк. Беренчедән ул кешегә эш, шулай түгелме? Ул эш садака соранып йөрми, ул эшли. Бу кеше аңар түли. Бу кешегә рәхәт, хатыны бераз бушана, күбрәк иренә вакыты була, балаларына вакыты була. Шулай түгелме? Һәр бер әйбердә пәйгамбәрбез әйткәндәй, иннамал аъмалу биният. Һәр бер эшнең нәтиҗәсе, аның савабымы, җәзасымы ниятенә карата биреләчәк. Аның белән бергә онытмаска кирәк, гел идә утырып кешегә туйдыра бит инде. Бераз генә чыгып алыгыз инде. Кафега кера алмыйсыз икән, мөмкинчелеге юк икән, урамга чыгыгыз. Казаныбыз матурлыкның матурлыгы. Машина утырдың, килдең, набережныйга гүләйттең, серләшеп алдың, хатының белән аралашып алдың. Әле күп хәзерге вакыттагы дөньяви галимнәребез инде психологлармы, ниләрме, коучлармы нәрсә әйтә, балаларыгызны җанкайларым идә калдырып, әнигә, дәвәниләргә калдырып, икегез бергә калыгыз. Һәм ул вакытта балаларыгыз турында гына түгел, беразна үзарагыз турында да сөйләшегез.
Шулай түгелме? Ул вакытта хатын да үзенең кирәклеген сизә. Һәм аңар каядыр барып эшкә урнашуы да бәлки кирәк тә булмас. Тели икән, иң мөһиме никах алдыннан мин гел яшьләргә әйтәм, на берегу договоритесь. Аны менә ник кавышканчы сөйләшеп куярга кирәк. Мин әйтеп куйдым сразу хатыма. Син эшләү кирәк. Әмма ләкин булды хәл. Хатыным сорады. Минем шансым килә эшкә. Чык. Какой проблема? Ну, мәсьәлә бар. Ирләр белән бик каты рәвештә син контактта булырга тиеш түгел. Шулай бит инде. Безнең бит инде үзебезнең критерияларыбыз бар, шулай бит инде. Шикләр бар. Ул шиктән чыкмаска тиешбез без. Ниме? Ул харам эш булырга тиеш түгел, һәм башка мәсьәләләр. Менә шуларга туры килсә эшең, чык. Әйе. Һәм әгәр дә нигезе безгә зыян китерми икән, нинди проблема? Пожалуйста. Ну бит инде күпчелек хатын әгәр нәрсә кирәк кенә дип куяннар. Нәрсә кирәк, мин рәхәтләнеп өйдә утырам лучше. Әгәр дә хәзерге вакытта менә мин ул кызларга карыйм, яшьләргә. Әгәр дә ирең әйтә, матрым эшләмә, мин бөтенсен үзем эшләйм. Димә. Сез бит инде бәхетле хатыннар. Икенче ерләр хатыннарын куалап чыгара эшкә. Эшлә дип әйтә. Ире эшләргә тиеш. Ир гаиләне тәэмин итәргә тиеш. Ул хатынын мәҗбүр итә эшләргә. Менә бу мәсьәләдә гафу итегез. Акча никадәр күп эшләсәк тә, аның просто расходлары арта. Әгәр дә беразны үзебезгә шикләсәк, Аллаһ Тәала бәрәкәт тә бирә. Аллаһ Тәала кабатланам, ир кешегә аның күңеле тыныч булса, ир кеше уйлый башлый. Ничегрәк дальше нәрсә эшлим микән? Ничегрәк эшлим микән? Ничегрәк тагын гаиләмә алып кайтып, ул зур дәрәҗәгә садака бирү дәрәҗәсенә ирешимән. Ашкыну булса, күңелендә ният. Бер егетем, дустым бар. Ул инде мәчет төзегәндә бер мәчет саладыр, шунда тәрәзәләр бирде. Әле күптән түгел барып кайттык. Ниләр верандалар ясап, бик кызык сүз әйтте. Хәзрәт, мин үз вакытымда сүз бирдем ди. Аллаһ Тәаләгә. Әгәр дә 800 меңнән дә арттырып машинаны ала торган мөмкинчелегем булса, мәчет салыр идем. Да? Һәр вакытта эквивалент немножко изменился инде. Еллар узды. Һәр ниятләде ул. Күпме мәчеткә ярдәм итте, мин аны беләм, шәхсән үзем. Күпме мәчетләргә пиялалар, тәрәзәләр куйдырып, нитебиме, Алла рәхмәтендә булсын. Һәр инде ниятләде мәчет салыр. Алла бирсен. Авыл җирендә. Менә нәрсәдән әйтәм? Аның нияте дөрес иде. Акча ни өчен кирәкне аңлады. Ширеп байым дип түгел. Ширеп байым дигән татар халкында гаҗәеп сүз инде ул, име? Ширеп байган кеше нинди буласың инде ул? Акчасын кая куярга белмәгән кеше дип әйттем я берсе. Син андый кешене күрсәк, минем янга җибәр әле, мин әйтәм. Андый кешене күрсәгез, акчасын кая куярга аптырап йөрүчене. Безгә җибәрегез. Жаңар аңлатырбыз кая куярга кирәк ул акчаны. Име? Кеше нияте дөрес булса, кая акчаны куярга аңласа, Аллаһ Тәала бәрәкәт бирә. Күп гаиләләр ир-атлар хатын кызына син акча эшли алмыйсың, син аз эшлисең ди. Болай кимсетү кирәкмәстер хатын кызына. Ул бит инде үзе өчен эшкә чыккан, үзе өчен эшли, үзенең теге ниндидер күңел халәте өчен дип әйтик инде без аның. Эшкә йөри, шуның өчен шуңа күпмедер акча ала инде ул. Аз аласың, акча эшли алмыйсың дип кимсетергә кирәкмәстер хатын кызны бу очракта. Хатын кызның эше бит аның түләүе дә аз түләнә. Хатын кыз хезмәте. Чын хатын кыз хезмәте дөресен әйтергә кирәк бу очракта. Әгәр дә инде хатын кыз ирләр хезмәтен үтә икән, бу очракта инде ул уч тутырып алачак. Ир кеше шулай дип әйтеп, үзен кимсетә. Кирәкми үзеңне кимсетергә. Ничек бар хатыныңның? Күпме ала? Шулай кабул итә белергә кирәк. Һәм дә әйтергә кирәк ирләргә. Фикер теге нәрсә дип әйтим, киңәш дип мин аны. Хатын кызларыгызга рәхмәт әйтергә кирәк. Эшкә йөреп,
әле үзе өчен акча эшләгән өчен һәм инде йортны да алып барган өчен. Балаларга килгәндә, безнең бит әле гаиләдә балаларыбыз да бар. Алар кем акчасына яшәргә тиеш, аларны кем тәэмин итәргә тиеш. Менә ул синең балаң, син аны карарга тиеш. Ул бала хатын-кызныкы гына түгел. Ул уртак бала. Дөрестән дә аны ир кеше тәэмин итәргә тиеш. Чама белән генә. Балаларны тәрбияләгәндә акча белән базарга кирәкми. Инде кирәк яракларын дөрестән дә ир кеше табырга тиеш. Бу очракта киендерү мәсьәләсенә килгәндә, укыту мәсьәләсенә килгәндә, төрле түгәрәкләргә йөрү мәсьәләсендә бу вакытта инде ир кеше уйларга тиеш. Булдыра аламы ул аны, әллә юкмы? Булдыра алмый икән, димәк, бала әллә кайда да булса йөрми тора. Әгәр дә ул баланы чын шәхес итеп тәрбиялесе килә икән, ул аны эшләячәк. Эшләргә тиеш тә ир кеше. Ирләр битәрләве бер хәл, ләкин күп очракта хатын-кызлар эмоцияларга бирелепме яки башкалардан көнләшепме ирләренә син бик аз акча эшлисең дия башлай. Әлбәттә, булай дию дөрес түгел, алай дияргә ярамый, ләкин күп очракта тыелып булмый һәм бу факт. Иратлар кайберләре теге акчаны күп итеп эшли алмыйлар. Бу очракта безнең хатын-кызларыбыз ирне кимсетә башлый. Менә бу очракта хатын-кызларга киңәш. Сез ирегезнең кайда эшләгәнен, күпме эшләгәнен белгәнсез икән, ни өчен аны кимсетергә? Бәлки аңа булышырга кирәктер ничек тә булса. Теге күңелен күтәреп, үстереп җибәрергә кирәктер. Монда әйтәләр бит, дворниктан да президент ясаучы хатын-кыз. Аны илһамландырып, үстереп җибәрсәң, аның ничек бар, күпме алып кайтканын теге тота белсә хатын-кыз. Бу очракта миңа калса, менә дигән гаилә бюджеты, менә дигән гаилә булачак. Ирләрне кимсетергә ярамый. Ирләрдән аларны ничектер менә кабул итеп, илһамландырып җибәрергә кирәк. Алардан сорарга кирәк, утырып инде. Син булышсаң миңа, менә син булышканда миңа шундый рәхәт. Син менә шулай эшләсәң миңа шундый рәхәт булып китте, рәхмәт инде сиңа. Һәм ирләрне мактарга кирәк. Хатын-кызга гаилә таркалмасын дисә, ирләрне нинди генә очрак булса да мактый белергә кирәк. Менә шуннан алар илһамланып, нинди генә юллар белән акча табу ягын эзли башлыйлар. Кимсеткәннән соң ул үзенә бикләнә, я булмаса эшә башлый, я тагын башка нәрсә, я башка гаиләгә китеп бара. Хатын-кызларга киңәшем шул. Ирем акча эшли дип зарланып җөрмәскә кирәк. Аны үз гаиләңдә генә калдыр да иреңне үстер. Ул синеке. Сез бергә, бер тату гаилә. Гаиләне акча гына тотмый, гаиләдә бер-береңә булган мөнәсәбәт тота. Бер-береңә хөрмәт, бер-береңә якты караш дип әйтим инде, һәм инде сабырлык. Иң беренчесе бер-береңне ничек бар шулай кабул итә белү. Барма, әйтәләр бит, барлык булганлыгы, булмаганлыгы белән бергә. Бергә үсә гаилә. Анда гаилә бергә үскәндә генә аның гаиләнең бюджеты да үсә бергә. Бар кешедә машина белән булмый, бар кешенең дә квартирасы, зур коттеджлары булмый. Менә шуларны бергә булдырганда гына гаилә төпле була. Тапшыруыбызда ачыкланганча, теге яки бу проблеманы хәл итү өчен иң беренче чиратта бер-береңне ишетә белергә һәм бер-берең белән аралаша белергә кирәк. Бу бары тик хатын-кызларның эшләү мәсьәләсенә генә кагылмый. Ләкин шулай да бүгенге чыгарылышыбызда кузгатылган тема һәм безнең киңәшләр сезгә файдага булгандыр дип ышанабыз. Шуның белән бәрәкәтле гаилә тапшыруын бүгенгә төгәллибез. Исән сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.